Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum muhtaram kardeşler. Bu videomda men sizning için muhtasar imla muallimi kitabın okunu devam etem. Bugungi dersim bulacak benim ikinci kaide isimli. İkinci kaideni okup çıgam. İkinci kaide. İki sözdagi sözlerin gafuytigiz. İkinci kaide. İki sözdagi harflerini bir-birsine qo'shib yazmak mümkün bulsa da ayırıp yazırga tiyish. Qo'shib yozuv xato. Demek iki sözdagi harflerini bir-birsine qo'shib yazmak mümkün bulsa da ayırıp yazırga tiyish. Mesela misalın kitirirbiz, misalın qararbiz. Zor aytam mana. Yaxshi, demek yaxshi ko'rina. Mana misal ol g'arab so'zi, shunga ko'ra mana bunda saqov s bilan yozilgan. Mana men bir misalını yazıp başlaganman. Bunda bol temli. Mana bir misalı buldu. Balık tuzlu. Hatta hazır Garip imlasına koşarız. Mana ötür qo'yildik. Sütten qatiq bo'la. Sütten qatiq bula. Mana üçüncü misal buldu. Ondan kumaş bula. Muhtaram kardeşler, ali ihtibar ettik. Mana eski imlada bizda hozirgi tatar tilida bizning nan qo'shimchasi bor. Ama eski imlada nan eshitilsa da dan qo'shimchasini yolg'ab yozganlar. Undan kumash bula. Undan dan mana undan ol kumash so'zi siz yazıla. Kumash buna bula. Muhtaram kardeşler, men ali sözlük yasav bilan shug'ullanim. Sözlük yasayım. Allah bersa, Allah yordami bilan sözlükni bitini bitirishakman Allah bersa. Hozir ali A harfini bitirdim. Mana ya harfini tutundim. Ya harfini bitirishakman Allah bersa. Onlara harfine ko'shashakman Allah bersa. İnşallah. Qizil qora. Hozir qizil
Кызыл. Бу так. Хәзер гафу итегез, бер секунд кына. Менә кай вакыт кызыл, кара, ара. Хәзер өтер куйдык. Кызыл, кара, яшел буяу кеби. Яшел, буяу, яу кеби. Менә карарбыз кеби сүзе. Менә булай языла. Кеби. Менә нокта куйдык. Менә монда мәсәлән хата белән ничек була? Әгәр дә без бал тәмлене бөтени аны кушып язсак, менә бал тәмле. Менә булай язсак. Бал тәмле. Бал тәмле. Менә әгәр кушып язсак, ул хата дип саналачак. Тагын бер сүз, менә имлә дигән биремне үтәячәкбез. Менә аны да язып карарбыз. Әлхәмдүлилләх. Ярар, имлә. Mana birazgina yasayıq. Ana header deb mana ikkinchi, uchinchi. Mana imla. Hazır bal qırtı, bal pişiya. Yazab qarabız. Bal qırtı aytayız, mana bu yazıq. Bal qırtı bal jiya. Mana jiya. Alif bilan yazdık. Bal qırtı, bal jiya. Nokta qo'ydik. İkinci cümləyə ikinci cümləni o'qib chiqam. O'qiy yoza bilgan adam
Dünyada da hem ahirette de bir kadirli bulla. Qarağız indi matur cümleleri bunda kitirilgen. Okay. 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 Yaza. Ya. Hazır. Yaza. Yaza. Bilgen. Bilgen. Ana ixtibaritik bilgen qo'shimchasi mana shu yozila bilgen. Bilgen adam. Hazır bulay tugul. Hazır ixtibar etik. Bunda nişik yazıla ekan bu? Anlaşıldı. Mana adam. Adam sözü mana bu yazıla g'arb sözü. Adam. Dünya. Dünyada. Dünya. Dünya. Ya. Da. Dünyada hem dünyada hem ahirette ahirette de ahirette bir kadirli bula. Bik bir kadirli bula. Ne? Hoş bu cümleni yazıp bitirdik. Allah yardımı bilen. Üçüncü cümleni yazır biz. Şabakını yaş şahında bügeler. Şabakını yaş şahında bileler. Qarağız әлі bunda cümleler dirsende olar makallarga şahan. Şabak bakna şabakna yaş şağında şabakna yaş
Şaqın, şaq da bügeler. Şaq da. Şaq da yazılğanında şaq da. Şaq da bügeler. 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 Qor tayg'ash bilgilmidir. Qor tayg'ash bilgilmidir. Qor tayg'ash G'ash Qor tayg'ash bilgilmidir. Bilgilmidir. İxtibar ettik. Munda nişik sözler yazıla ekan. Bilgilmidir. Der qo'shimchasi dir yesiz yazıla. Mana da qo'shimchasi da o'rnina de yozamiz. Tota qo'shimchasi yo'q. Eski imlada qizil qora birla yozuv oldim. Qizil qora birla qora birla yozuv oldim. Yozuv. G'afur etiniz, yozdim. Oldim tugul yozdim. Mana nuqta qo'yiq. Mana davom oq qog'oz yozarga yaray. Oq qog'oz mana qog'oz ul bizning so'z tugul, ul g'arab forsa so'zi.
Qog'oz. Ham yazıla ol менә булый. Qog'oz. Qog'oz. Булый язырга тиештер ул. Qog'oz сүзе. Чөнки монда ноктасы куелмагандыр. Язарга ярый. Язарга ярый. Монда кагат дип язылган. Кагат. Ярар, китапта ничек язылган, шул язык. Кагат. Язарга ярый. Зарга. Зарга. Менә игътибар итик. Язарга дигән сүз менә бу язылагага кушымчасы. Ярый. Ярый. Менә бу язык ярый. Фәс кызыл була. Хәзер җөмләләр бик кызык. Дөрестән бу менә фәс. Фәс кызыл була. Кызыл була. Чалма ак була. Арнакта куйык. Чалма Чалма ак була. Ак була. Ак була. Монда нокта куйык. Һәм дәвам итик. Чалма ак була. Алма агачындан алма издем. Менә иске менә мөхтәсәр имла мөгаллиме китабында менә булый а хәрефен озын дулкынлы сызык белән истә шулай язалар, шулай тәкъдим ителә. Менә игътибар итик, мөхтәрәм кардәшләр. Алма. Ağaçtan alma ağaçtan ağaçından Гафу итегез, хата җибәргәнмен. Шындан агачыннан алма издем. Алма издем. Менә издем. Менә мөхтәсәр имла мөгаллиме китабында менә
Ö harfi менә бу языла. Менә ничек мин язам, шулай языла. Әмма башка, мәсәлән, Сабиров китабында, анда иске татар язуы дигән китапта, алар Ö harfin менә ничек әйтим, алда хамза куеп, кичкенә генә менә шундый таягы белән, кичкенә белән таягы белән, менә таягы белән өстенә хамза куеп язалар. Өздем. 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 Казандан кайттым, бүләк бирдем. Казаннан кайттым, бүләк бирдем. Монда нокта куйык. Ко. Зан. Дан. Казандан кайттым. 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 Менә ихтибар итәбез. Дым кушымчалары, менә тым кушымчалары юк. Иске имләдә дым кушымчалары гына бар. Менә Казаннан кайттым. Гафу итегез, монда үтер икән. Кайттым, бүләк бирдем. Хәзер бүләк, бүләк бирдем. Менә бүләк бирдем. Менә. Хамдулла. Хәзер кагыйдәгә хилаф язылган җөмләләр булачак. Һәм 3нче кагыйдә булачак. 3нче кагыйдәне башка дәрескә калдырабыз. Менә кагыйдәгә хилаф язылган җөмләләрне карап чыгарбыз. Хәзер тиз генә. Хәзер мин бәлки минем аялла зарядкасы беткән икән монда. Минем төрткәмнең. Шуңа күрә миңа кагыйдәгә хилаф менә мин җөмләләр аны кагыйдәгә афалла копировать ителмәгән кагыйдәгә хилаф Ой Алла. Менә теләми копировать итәргә. Теләми. Кызык бик. Демәк, без былай копировать итәрбез. Менә.
Hadi balay. Ne buldu? Ha, belkitler mine. O mında bütün cümle gittiğinde bu cümleni ol cümle kerakmi bizge? Anda biz onu sırtırбыз mine. Sırtırбыз. Əflisün təmli bulla. Əflisün. Hazır li mine yazılgan mine bulayı mine təmli əflisün. Hazır sünni yazıp jibarırбыз. Sün. Sün. Təmli. Təmli. Buла. Mine qoraqzali nişik mında kızık yazıla. Özümde şakkatam. Ник şulu yazıla eken mine şunday kaideler. Al qara berlen kül buyadım. Hazır al qara berlen kül kızık. Mında uylamasaydım şu kadar berlen kül. Ama mında nişik yazılgan berlen kul. Kul. Mine көрәсезме ничек безнең berlen kül буядым. Bu ya dem itibar ettik. Mine berlen kül buyadım. Bal kaşık ile bal aşıylar. Mine bal kaşık olu dürüstten de birge yazıla bal kaşık bal kaşık ile bal aşıylar.
var. Менә дөрестән дә кызык. Каладан şey, şeker aldım. Kaladan şey, şeker aldım. Kaladan Kala Менә кызык монда. Каладан Менә мәсәлән монда adi şey, каладан şey. Хәзер игътибар итик. Şey, каладан şey. Кызык языла. Şeker. Şeker aldım. Хәзер туктагыз, игътибар итик әле. Монда җөмләдә кагыйдәгә хилаф язылган җөмләләр. Biz bu cümlelerini karık. Менә birinci cümle əflisünne. Biz менә bu cümlelerini yazıp bitirik. Hem min sizge verirmen işin. O cümlelerini менә hilaf bu yazılgan cümlelerini dürüstletirge. Hem alarını qarab чыгырга, аларны кайсы кагыйдәдә хилаф, ул кагыйдә ничек дип сорап шәкертләрдә ятлаган кагыйдәләре урынына ижрага мәләкә хасил иттерерләр. Менә хәзер язып бетерик. Aldım. Hazır nokta koyduk. Kara şeyden kaladan şeker aldım. Yalqavlıq bik naşar iştir. Yalqavlıq bik naşar iştir. Bik naşar iştir. Менә игътибар итик, ничек. Әйдәгез, хәрефен менә булай языйк. Эштер. Әмма монда дер язылачак. Эштер. Ялкаулык бик начар эштер. Менә булай язылган. Хәзер
эштер. Нокта куйыйк монда һәм дәвам итик. Урыннан тормый әмер итмә. Урыннан алар монда хата җибәргәннәр менә. Урыннан тормый. Тормый. Урыннан тормый. Әмер итмә. Әмер итмә. Урыннан тормый, әмер итмә. Әйдәгез, монда әле бераз гына туктап торыйк һәм бу җөмләләрне киләсе дәрестә карарбыз.